3 апрельдә Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча халак булган кече сержант Алексей Агашкин белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсиме шәһәрнең Свято-Троицк ширкәвендә җаназа уку белән башланды. Алексей Агашкин белән хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Сегодня мы провожаем последний путь нашего земляка Алексея Ивановича Агашкина. Это огромная боль, утрата. Заинск скорбит, прощаясь с героем. Алексей честью и достоинством выполнил свой воинский долг до последней секунды жизни. Кече сержант Алексей Агашкин узган елның сентябрь айында контракт төзеп, хәрби бурычын үтәргә махсус хәрби операциягә китә. Мәрхүмнең хатыны 2 улы калды. Соңгы юлга озату мәрәсименә Алексей Ивановичның якыннары бергә хезмәт иткән иптәшләре килгән. Ул әйбәт кеше. Бер нинди дә шәккә сүз әйтә алмыйм мин аның турында. Гел инәсенә дә ярдәм итәдер, семьясын да ташламайдыр. Ул минем классташымның племенниге булып чыга. Бик акыллы егет, эшен озакка хәтле башкара торган бик тәртипле егет иде. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Алексей Агашкин халак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Югары дәүләт бүләген әти-әнисенә тапшырдылар. Алексей Агашкин Баграш җирлеге зиратында җирләнде.